Эфирден алыклар вакыты студияда Лина Хасеншина. Ознакайда язгы чакырылыш буенча комиссия утырышы узды. Республикабыз волонтерлары белән бергә Әлмәт студентлары да диңгез буенда сменада булып кайтты. Игелекле йөрәк волонтерлар хәрәкәте кешеләрне кайгырта. Россиядә армиягә язгы чакырылыш башланды. Рәсми мәгълүматлар буенча хәрби хезмәткә 18 яшьтән алып 27 яшькә кадәр 150 мең егет алыначак. Шул исәптән Россия Федерациясе кораллы көчләре сафын Ознакай районының 60 егете тулыландырачак. Ознакай шәһәре хәрби комиссариатында узган комиссия утырышында махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина да булып кайтты. Армия сафларында хезмәт итү ир-егетнең изге бурычы. Бүгенге хәрби чакырылыш комиссиясында Ознакай районының 40 егете катнаша. Чакыру пунктына килүче егетләр арасында Әлкәй авылы егете Эдуард Кутлыев та бар. Бу җәйдә Эдуард Казан төзүчеләр көллиятен тәмамлый. Хезмәт итеп кайткач, һөнәрем буенча эшкә урнашырга телим. Югары уку йортына укырга керү теләгем дә бар, диде ул. Армиядә бик каты служить итәсе килә. Абый, әти, бабай бөтенсе хезмәт иттеләр. И абыйга карап инде десантта служить итәсе килә. Ислам Дәүләтшин Тымытык авылы егете бүгенге көндә Ознакайда һөнәр үзләштерә. Политехникумны бетердем. Үземнең нык итеп служить итәсе килә. Где-то водоваякларында инде. Чакырылыш комиссиясы составында хәрби комиссариат, мәгариф идарәсе, хокук саклау органнары, сәламәтлек саклау органнары вәкилләре һәм район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча орынбасары Дамир Гыйләҗев та бар иде. Хәрби әзерлекне үзебезнең илебездә, үзебезнең төрле якын шәһәрләрдә дип әйтергә кирәк инде, үзебезнең шеф дип әйтәбез инде, шеф хәрби частьбез бар бит, менә күбесе шунда хезмәт итәчәкләр, шунда инде дип менә илебезне ничек итеп сакларга икәнлеген инде бүген көндә алар инде шунда өйрәнеп кайтырга тиешләр. Ознакай районы хәрби комиссариаты җитәкчесе Рәдиф Камалиев сүзләренә караганда, хезмәт итү тәртибе узган еллардагыча. Барысы да шулай ук калды. Хезмәт итү 12 ай булачак. 18 яшьтән 27 яшькәчә булган барлык ир-егетләрне чакырабыз. Сәламәтлек, гаилә хәле тикшерү буенча чаралар уза. Шуннан соң гына алар хәрби хезмәткә узатыла. Рәдиф Камалиев шунысын да билгеләп узды. Хәрби хезмәткә алынган егетләр махсус хәрби операция барган зоналарга кертелми. Хотел бы сказать всем родителям, чтобы знали, что согласно указа президента Российской Федерации, все юноши, которые будут призываться на срочную военную службу, на территорию Украины не попадут. Это приказ, это указ, который мы должны выполнять. Хәрби хезмәткә алынучылар апрель ахырында китәчәк. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луш, Әлмәт телекомпаниясе. Игътибар, өлкәннәргә карата мошенниклык очраклары ешая. Кыргылдарлар үзләрен пенсия фонды хезмәткәрләре дип, пенсионерларга пенсияләрен дөрес исәпләүләрен тикшерергә, социаль фонд органнарында кыйммәтле хезмәтләр кулланырга тәкъдим итәләр. Процедурага ризалашып, гражданнар бәясе 1000 мең сумга җиткән хезмәтләр күрсәтүгә килешү төзергә мәҗбүр булалар. Еще раз хотим напомнить нашим гражданам и сказать, что сотрудники социального фонда предоставляют все услуги бесплатно. Сотрудники не ходят по домам, не предлагают оформить на дому какие-либо документы, не просят для сверки номера ни СНИЛСов, ни паспортов, ни других каких-то персональных данных. Барлык шикле очракларда да социаль фонд бүлеге Татарстанларга 800-100-001 номеры бердәм контакт үзәккә мөрәҗәгать итәргә киңәш итә. Халыкта яхшылык эшләде, суга сал, кеше күрмәсә, балык белер дигән әйтем бар. Республикабыз иреклеләр хәрәкәтендә катнашучыларның иң активлары 27 марттан 8 апрельгә кадәр Кара диңгез буенда узган укыту программасында катнашкан иде. Араларында әлмәтлеләр дә бар. Бүген алар калабыз студентлары белән очрашты. Добрый Татарстан икенче күчмә сменасы үткәрелү урыны итеп Кырымның Фарос бистәсендә урнашкан Акбарс яшьләр үзәге сайланды. Биредә республикабызның иң ихлас һәм ярдәмчел волонтерлары өчен уку-укыту сессияләре, спорт активлыгы, экскурсияләр узды. Проектлар өстендә эшләү, Фарос паркы буйлап йөрүләр, кичке чаралар һәр катнашучыны дәртләндерә һәм җылы хисләр генә уята. Аллага шөкер, әйбәт кенә барып кайттык. Так как я в этом году начала добровольческую деятельность, мне предложили поехать в Крым. И я безумно благодарна АКФК за то, что дали мне такую возможность ездить и испытать эти эмоции и новые впечатления.
Мы состоим в студенческом совете в колледже, получается, в нашем. И так как всегда участвуем в разных мероприятиях, то есть, да, когда нужна какая-то помощь, мы всегда помогаем. То есть активисты, как говорится. И поэтому, и плюс то, что мы совершеннолетние, вот как раз-таки нам предложили поехать в Крым. Ходили в горы, допустим, в храм, там была большая церковь на горе, ну, высота не знаю какая, но большая, 1,5 часа мы на нее забирались. Вот, потом в городе мы гуляли, в Форос, на море ходили. Ну. Поездка всем запомнилась, веселые ребята были, спикер, прям вообще красавчик был. Большое спасибо хочется сказать директору Акбарса за то, что он предоставил нам такую возможность поехать бесплатно туда, жить там практически неделю, даже больше, наверное, недели бесплатно, и все было предоставлено. Я одна поехала с нашего института, у нас было свободное время, у нас были лекции про волонтерскую деятельность, по развитию своих личных качеств, по командообразованию. То есть очень много всего было, ну, что-то мы для себя и вынесли. Әлмәт волонтерлары үзләренең кичерешләре, ачышлары һәм яңа белемнәре белән бүлеште. Очрашуга җыелган студентлар исә игелекле эшләрнең савабын бу тормышта күрү булуына инанды. Активист булу, яңа дуслар һәм мөмкинлекләр биргәнне аңлады. Там были, получается, факты о организаторов. И мы узнали такой факт, то, что Ильдар в свои 14 лет заработал 500 000 рублей благодаря как раз-таки волонтерству. Вот это вот нас, такой толчок нам дал на то, что нужно действовать, нужно продвигаться, нужно делать что-то свое. И чтобы глаза горели у людей, и у нас у самих горели, чтобы мы дальше двигались. Әлмәт ирекле ярдәм үстерү үзәге җитәкчесе Светлана Шәрәфиева очрашуда катнашучыларны актив булырга, укуда да, ярдәмчел булуда да өлгерергә чакырды. Бәлки бүген тыңлап сораулар биреп утырган яшь студентлар киләсе сменаларның катнашучылары булыр һәм диңгез буенда укуда булып кайтыр. Илебездә ел сайын ким дигәндә 2 миллион тонна кием чүплеккә эләгә, ул 200 елга кадәр таркала. Һәм бу процесс метан булып чыгара, туфракны һәм җир асты суларын пычрата, һәм чүп полигоннары күләмен арттыра. Шул ук вакытта Россия гаиләләренең 15% кием сатып ала алмый. Доброе сердце, игелекле йөрәк волонтерлар хәрәкәте нәкъ менә шушы ике проблеманы хәл итәргә ярдәм итә. Тулырак Оля Берамалова сюжетында. Волонтерское движение «Доброе сердце» позволяет решить нам две созидательные задачи. Первое. Мы снимаем психологическое напряжение с лиц, оказавшихся в трудном финансовом положении. И второе. Мы защищаем нашу экологию. Мы даем вещам вторую жизнь. Фондның төп эше кием кабул итү һәм аны мохтаҗларга, бәләгә эләккән яки авыр тормыш хәлендә калганнарга тарату. Хәрәкәткә Илнур Хуҗин нигез сала. 2014 елда аңа әлеге фондны булдыру идеясы килә. Я лежал тогда в больнице, увидел пост ВКонтакте, то, что одна женщина просила помощи для беженцев. Буквально за час, обзвонив друзей, мы собрали пару машин, везли к ним и встретился с этими людьми. Поговорив с ними, у меня родилась такая идея создать некий центр. Шулай Илнур дуслары белән гаражда әйберләр җыя башлый. Берничә айдан соң аларга бина бирелә. Күптән түгел алар яңадан күченергә мәҗбүр булалар. Узган ел алар Татнефть хәйрия фондыннан бинаны төзекләндерү өчен грант оталар. Шуның аркасында фондта стеллажлар барлыкка килә, ремонт ясала. Хотел бы выразить огромную благодарность Татнефти, благотворительному фонду Татнефть, за предоставленный грант. Он был очень вовремя, очень кстати. Благодаря ему у нас получилось сохранить работу нашего движения. 8 ел эчендә фондның үз даими клиентлары барлыкка килә. Гөлнара ай сайын диярлек Зәйдән килә. У меня 4 детей, один сын у меня инвалид. Вот, все равно какая-то поддержка, как говорится. Сейчас на детей, как говорится, растраты, ну, как говорится, все дорого сейчас. И жизнь такая уж, говорится, все повышается. Все равно, как говорится, здесь можно что-то детям взять, приобрести бесплатно. Фонд һәр шимбә һәм якшәмбе көннәрендә 10-нан 14 сәгатькә кадәр Тынычлык проспекты 2Б адресы буенча эшли. Кием тапшыручыга берничә таләп бар. Ул чиста, ертыкларсыз һәм үтүкләнгән булырга тиеш. Олия Байрамалова, Дамир Корбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Татарстанда быел язгы кыр эшләрен башкаруга 37,3 миллиард сум тотылачак. Бу хакта Татарстан министрлар кабинетында узган брифингта республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров хәбәр итте.
Әлеге суммага ошламалар, урлыклар, үсемлекләрне яктылыктан саклау, ягулык, запас частьләр һәм башка чыгымнар, хезмәт хакы салымнар керә. Мәсәлән, ошламаларга 14,3 миллиард сум, урлыкларга 3,4 миллиард сум, үсемлекләрне саклау чараларына 5,4 миллиард сум, ягулык майлау материалларына һәм запас частьләргә 6,5 миллиард сум бүлеп бирү планлаштырыла. Башка чыгымнар 7,7 миллиард сум тәшкил итәчәк. Дәүләт ярдәменең төрле юнәлешләре буенча министрлык хуҗалыкларга 3,6 миллиард сум акча бирде, дип ассызыклады Җаббаров. Бюджет ярдәме күрсәтү буенча сайлап алулар дәвам итә, дип өстәде ул. Авыл тормышы кайчандыр авыл хуҗалыгы белән бәйләнешле итеп кабул ителсә дә, бүген бу өлкәдә районнарда урнашкан торак пунктларның статуслары үткән белән киләчәкне бәйләүче ярым утрауны хәтерләтә. Бигрәк тә кече авыллар, аларда тормыш башкалар күзаллавы сыман кайнамый үз көенә ага. Шулай да башкаларны кызыктырырлык та. Әлмәт районы Киселга авылы белән Рәдифә Ногманова танышып кайтты. Әлмәт районының Сәрән авылына караган Кителга авылы халкы үз авылларын Кителгән елга дип атыйлар. Чөнки ул бер елганың ике ярында урнашкан. Авылда җирле клуб эшли, шулай ук кибет бар. Моннан тыш әле тагын фельдшерлык, акушерлык пунктында хезмәт күрсәтә. Кителга авылы Сәрән авыл җирлеге составына керә. Татарстанның көньяк-көнчыгыш өлешендә район үзәгеннән көнбатышка таба якынча 34 километр ераклыкта урнашкан. Архив документлары буенча аңа 1870 елда Новотроицкая авылыннан күчеп килүчеләр нигез сала. Кайчандыр авыл шактый зур булган. 1900 елда биредә 1000-гә якын кеше яшәгәнлеге билгеле. Әмма тора-бара кешеләр торак пунктын ташлап китә һәм бүген монда нибары 115 кеше яши. Мәктәп һәм балалар бакчасы юк. Аның каравы фельдшер акушерлык пункты, кечкенә кибете һәм клубы бар. Нәкъ менә биредә безгә бик күп кызыклы мәгълүмат бирделәр дә инде. По архивным документам, Кителга образовалась в 1870 году беглыми помещичьими крестьянами села Новотроицкое Чистопольского уезда. Во всяком случае, так говорят архивные документы. Вот. Люди жили, облюбовали место, выкорчевывали лес по обеим сторонам реки, как вы заметили уже, наверное, наша деревня разделена небольшой речушкой на две половинки. Был непроходимый лес, они его обрабатывали, создавали, как говорится, земли уже для сельхозугодий. Деревня развивалась, вот. Ну и росло, конечно, население. Зилә Зәкижановна Алёхина чыгышы белән Ширмешән районыннан. Кителгада ширик гасыр яши. Мәктәпне тәмамлаганнан соң ул 6 ел КАМАЗ заводында хезмәт куя. Аннары Украинага китә, Киевгә чыга. Целлюлоза фабрикасында эшли. 90-нчы еллар уртасында туган якларына күченеп кайталар. Бүген ул Кителга авылы клубын җитәкли. Үзе үк декоратив кулланма сәнгать буенча берничә түгәрәк оештырган һәм алып бара. Китап укучылар почмагы булдырган. Очаг культуры на 50 посадочных мест, будем говорить, это уже святая святых деревни, будем говорить. Здесь проходят всевозможные праздники, всевозможные сходы граждан, организовываются тематические вечера. Клуб эчендә моннан тыш төрле күргәзмәләр эшләп тора. Авыл уңганнары килгән кунаклар өчен үз куллары белән бәйләнгән эшләнмәләрен күрсәтә. Авыл бренды дип аталучы муенсалар тарихын сөйли. Рәдифә Ногманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә республикабызның космос турында фәнни танып белү фильмнарын күрсәтүче Тулы гөмбәзле кинотеатр Сфера планетарии бар. Россиядә һәм дөньяда 20-нчы гасыр фәннең бөек казанышы кешенең космоска беренче очышына багышланган белемнәрне космонавтика көннән тыш та таратучы үзәк белән без дә танышып кайттык. Саулык паркында урнашкан планетарийга килүчеләр интерактив мәйданчыкта кояш системасы зур глобус белән таныша, мастер-классларда катнаша, интерактив планшетта уйный ала. Тулы гөмбәзле залда Сферага килүчеләр фильмнар карый ала. Фильмотека төрле яшьтәге тамашачыларга исәпләнгән. Биредә күрсәтелүче фильмнар космос һәм астрономиягә багышланган. Уникальность этого купола заключается в том, что он спроектирован таким образом, что человек, когда смотрит фильм, задействуется его периферическое зрение, и он как будто бы находится внутри фильма. То есть не нужны даже 3D-очки, чтобы погружаться в сюжет. Иң кызыклы фактларның берсе биредә инде 3 ел калабыз халкын һәм кунакларын гаҗәпләндерүче Әлмәт әлеме бар. Ул дөнья космик станциясында булып кайткан. Моны МКС мөхире һәм космонавт Антон Шкаплеров имзасы раслый. В планетарии Сферы я бываю достаточно. Мне здесь очень нравится. Здесь очень классная обстановка, классный кинотеатр, где я люблю проводить время. Мастер-классы мне здесь очень нравятся, потому что они необыкновенные, и в них можно узнать очень много.
Сәламәтлекләре ягыннан мөмкинлекләре шикле балалар өчен биредә бушлай чаралар уза. Монда Пушкин картасы буенча килергә була. Һәр мәктәпкә килергә уңайлы булмаганны исәпкә алып, үзләре дә килеп чаралар оештыралар. Шулай ук сфера планетарий хезмәткәрләре күңел ачу программаларын үзләре булдыралар. Эшләүче яшьләр өчен квест-квестлар да уздырыла. Әлегә шулар, Миллина Хәсәншина һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.